Яңадан башлаңыз, пожалуйста. Айнур минем апай. Biz 5 balaydık. Abi gitti. Biz Sizge de yarabillerge bulgan kilgen okşanı mı bir gelidirge? şeydi, bir nesege atkaz bilmeydi. Gitti barona şalkı. Аралашып яшәдегез инде, әйме? Булай әтиәниләрегез. Et yani yok. Yumuşağı, in tanışı oynur idi indi. Арагызда. Şükürsüz. İşlerini yaratıp işledi o. Nerse eğitsen de yok diye beyte bilmeyi turan kişiydi indi. Atkaz bir etrafım tutulur. Эльмира белән дә яхшы аралаша идегезме? Кунакларга кайтып бирделәрме сезнең якларга? Biz kileydik. Onlar dışarı koytalar idi. İlmira'da evet. Şey, yerinde işleydi. Onların yaratıdı. Motoru bana deyip duralar bir-birisine. Ничәнче елда өйләнештеләр? Туйларда да булгансыздыр инде, әйме? 2015'te. Bizden erterak biz 2013'te. 2010'larda mı? Aynur. 2011 mi? Yok 15. Eğlendi mi ne? Hayır. Yoktur. Onların biz ilişkin yılına birisi bağları tutu. Oğuz'un 10 yaş oldu şimdi. Bizge mine 10 yıl buldu bu yıl biz ilişkinge. Anın birisi malayı İlnur. İyilde mi Ağustos'ta mı tutu? Elimden aradığımdan koşularga vardım o vakitte. Şolda da taptılar alar. Значит, шул 2011'de mi 12'de mi indi? Значит, ilişkinlerdir. Булай балалар белән нинди булып күңелегездә калды сезнең? Честно, әйткәндә мин аларны күрмәдем, балай инде бәяртмылары. Шулда тордык. Шул беренче балаларын радымнан кушаларга бардым. 12 ел. Балаларны менә барып күргәнсездер инде үскән вакытларында нинди булып истә калды балалар? Kızların gitmedim. Күрмәдегез, күргәлгәрмәдегез. İlnur'una kadar gördüm. Olsun. Ара ерак булгач шулай сирәк аралашкансыздыр инде барыбер, әйме? Сез Актанышта яшисезме үзегез? Нинди? No, поселок. Поселок Новый? Башка туганнарыгыз кайда? Апам Мизере'de. Абай белән братишка пишеде. Сез бу якларга ничек килеп чыктыгыз? Тормышка чыктыгызмы? Ира, рәхмәт. Урыннары җумакта булсын туганнарыгызның. Amin, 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 amin. Үзегезнең. Галиуллин Алсу. Сез? Yok men tuğanlarına. Ие. Сез бер туган инде, әйме? Һәм тагын бер туганыгыз. Чербакова Айсулу. Сез икәү килдегез инде, ике бер туган килдегез, әйме? Җирләргә. Абай белән Абыйларыгыз да килде монда. Абыйларыгызның исемнәре ничек? Гардаров Җаниф, Гардаров Җилфас. Һәм менә двоюродный апалары инде сеңлеләре, әйме? Генетикадан Милошин. Шолладан biz. Biz Алапа. Bizim әниләрнең. Әни ягыннан туганнары буласыз инде сез, әйме, Айнурның? Бу Айнур менә үскәндә нинди малай булды ул менә? О, шустрый. Bütün жерге җитешә тора. Сугышып талайдык без. Булды инде. Bütün җиргә җирдек. Булды инде хәбәребездә. Нормально общаться. Yerdemşil anası. Bizi bir türlü. Иртә өйләнешкәннәр инде менә каршы килмәдегезме, иртә өйләнешәсез дип әйтмәдегезме алай дип? Үзләренең bir-birisini yaratkaz berge. Бу тормыштан канәгать булып яшәдеме? Naşersizlik diyemem. Birisi senlik, birisi eğitsen. Bir bilmegen keliş kommentaryalarga lütfen naşarsız yazmağız bize. Aynur'un indi. Günü tünü işedi deyip kadrolar. Çok katanın için naşar fikirde bulununa. Öyle baktır olmayan anlarına koyandır kimdir arkalı tabıp şoltırap kanayı
оралашык әле дип, бөтен туганнар да хәзер китеп бит дип. Менә шакырып кидерешләргә дип. Көгеләргә чыгып кешендә әзрәк сез дә җыгалап торды. Шалтыратып әле сөйләп алган инде, монда авылда эшлим инде. Ташбашлар үсә дип, безнең якташлар сөйләшәләр инде, бәләкәй балаларны, малайларны. Шайтып сөйләшеп алган инде. Инде эшлим үсәләр, бай тормышыннан канагат иде инде. Сөйләшкәндә дә соң сөйләшеп алган инде. Былтыр җәйкене чыгып алган әсәс. Сез качанрак соңгы тапкыр сөйләшкән идегез? Үлер алдынан сөйләштек. Апа 30 майда килде кунакка Кешенең менә үләр алдыннан бары сиземләве була диләр. Андый менә кәефсез түгел иде, менә ничегрәк тотты, үзен ничегрәк сөйләште, соңгы сөйләшкәндә. Шакылдап көлеп торады. Рахаттан көлеп җибәрә. Береги вакытта да шустрый. Үзе шу. Фигурата.